hürmetli Sritipkaya Topşırı'nın tamaşaçıları. Biz bugün Ufa Utları binasında Elvan Grey Radik Yulyakşı'nın tuğan gün konsertinde özüge düştüp durasız dostlar. Zal tup dolu. Allah Radik'ni yaratıp sağınıp kelgen tamaşaçılar. Bu ko'ngilli atmosferani sizga ekranlar osha bo'lsa da yetkazishga tirishirmiz do'stlar. Shunga ko'ra Roza Xayrullo Sritipkaya Topshiriq sizga har vaqt eng tika yulduzlarning eksklyuziv reportajlarini azirlab turadi. Mening bilan birga bo'linglar do'stlar, har vaqt shab ko'ngilli ham qobatlanmas bo'ladi. Dostlar, bir necha minutdan Radik Yulyakşı'nın Elvan Grey'nin tug'an kun tantanasi boshlanib ketdi. Ham bizning yonina kiramiz. Ul endi bizani tuzani. Nindi baxt bu Elvan Grey'ning yonina o'tirib, mana shu aytib angama qurular. Salam Radik, tug'an kuning bilan seni. Rahmat. Rahmat. Biz endi Sritipkaya Topshiriq seni bek yoratamiz, bek hurmat etamiz. Shu o'tirib. Yaradam Sritipkaya, Sritipkaya ham men kutdim и наконец-то дождался. Ой, rahmat Radik. Тегі вақыт түшілген тапшыру, как раз таки бик оқшаны һәм мен прямо русетканы сначала до конца прям смотрел. Ой, Radik, сені шундай профессионал кішіден шундай мотор күчлі сөздер ешті. Ой, бұл Sritipkaya Topshiriqni алға шанышты адамдар балаларға деген шаныш береді. Эшләшті Radik. Бәйсін шашың өзің ішесің мені. Мен саған тегі мақсус парикмахерлар. Никому не доверяю. Әлі изиға да. Изиға доверяю покраска там, кистерёна. Но именно вот укладка, мен біркім кәлі доверить алмаймын. Укладка, потому что ничек меня оқшай, оны, наверное, мен генә эшләй алмайм. Радик, сен ничек өйрәндең соң өзеңә укладка эшләргә? Аның өчен бит укырга кирәкме сезгә? 5 ел без уже гастрольдә, моны күрәм. Ана тора. Йокынан торан, потом Йона. Душка барам, потом састы турайта. Bu çocuk var mı? Başka fikri vardı. Dostlar, kimler indi Radik Yulyakşı'nın kebek şuşunday şaş yürtəsləri gələr sizə? Mənə qısqaça ғana indi bu tərtibini öyrətdiyinizə sırayı bular. Ne? Yukarıdan turdun, sesli yurdun, turayttın içinde. A потом şunday порошок var. Estağfurullah. Ya hem de qara. Порошок и всё. Sen просто послушный Булалова. Сен мұны күнде ашисың Радик? Күнде. Менде yukarıdan уже порошок тип каз, yukarıdan тұрам да сәсің уже автоматически готовы уже. Өзіңнің күн тәртибіңді сөйләп күрсәт әле. Шуннан нәрсә ашисың сен? Так, беренчедән мин студиянан чыкпайм. Синең өеңдә бит инде Казандагы өеңдә ошаклап китегән, әйбәт. Казандагы өйдә. Һәм инде мына ничек мин монда килдем. Тордым где-то сәгать 1-дә, ну потому что төнне ятам и где-то обедта торам. Обедта тордым да, потом ашанам да студияга инеп киттем. И всё, где-то 12 сәгать түгел. 15 сәгать где-то студияда утырдык. Иркә менән дуэт яздык, кстати. Бүген? Юк, элекке көн. Яздык да 5-кә тикрем, төнге 5-кә тикрем. И потом сразу машинага утырдым да йокларга, и Уфага. И машинага йокладым да, машинага йоклап торгас, уже Уфага килеп чыктык бит инде. И тагы эшләр. Гелдә юлда, гелдә эштә, гелдә музыкала, гелдә студияла. Мен хәтта Уфага килгәндә бер обязательно студияга инеп китәм. Бер йыр язарга. Мин студия тиһәләр, мин просто вообще мине не остановить. Демәк, әле син иҗат итәргә, җырлар язарга һаман да теләгең орта бара, Радик. Вообще көндә. Хәтта машинага китеп барганда бер йыр язып китәң дә кайтып шапкан шул йырды эшләп бетергә инде. Ничек син киләчәккә планнарың? Ну, әснәкәндә яшь йырсыларга әлбәттә ярдәм итәчәк бит. Чөнки бу талантлы яшьләр бик күп. Но үземнең иҗатымда мин бер кысым да ташламыйм. Чөнки мин йырһыз, иҗатһыз яшәй алмыйм. Менә ничек уже мин язганды кеше аңлап йетмәгәндер. Анда язылган 19 елда Өфөлә һәм Казанда бүтән концерт булмай. Ну 20 елда обязательно булачак. Син ансын язмасың, менә кешегә җитә калдың хәзер инде җырлау кәми икән җырлавы дип миңа шулай дип шалтыратып та сорадылар, хәтта сорарга да куштылар. Йырдар на самом деле әле как раз таки бу йырдар альбом язасакмын. Һәм инде
Сентябрьда яңа альбом сагаса. Алла берсе. Менә бер җырны эшкәртер өчен радио күпме вакыт кирәк? Ну, элегрәк мин бер көндә эшләһәм, аны хәзер прямо хәзер опыт күе баргас елдан ел опыт күе бара инде һәм әле бер йырды где-то бер адна. Мына хәтта какой бер адна? Кайбер йырлар бер ярты ай, бер ай. Мына минем бер йырым бар, әле сыкмаган йырым рус телендә. Аны без уже где-то бер 3 ел тотабыз. Мана аны сак-сыгарабыз. Һәм инде иркә менән язган йыр ярты елдан күбрәк үтте. Ну, потому что гастрольдер һәм инде вакыт итмәй йырдар язарга. Һәм инде кайтаң да шәп кенә язаң да опять гастроль, кайтаң да опять дорабатываешь, эшләвәтәң да опять китәң. Шулай дип йырдар одакка һуды. Если мин өйдә утырһам, мин йырдар шәбрәк эшләрмен. Команда гастрольләр, юллар өчен күп җырлар иҗат итәсең. Гаилә корырга инде вакыт җитте дигәнен сизмисеңме? 30 яшь тулды бит бүген радио. Ну, гаилә корырга кирәк, әлбәттә аның турында уйлыйм, но уны ничектер көтеп утырам. Просто утырдым да көтеп. Яга сәкәндә, ну. Әле менә бармысың әле яратып йөргән кызыңмы бүгенге көндә? Юк. Нишләп юк микән радио? Күпме сиңа кызлар язалар? Аларның түземлеге итмәй. Синең графигыңа. Әйе, концертка китәң дә ярты елга, кайтаң да улар уже түзә алмай. Шуңа мин яраткан йөрим. Хагандым һинне, лабартулы тавышымды, хагандым һинне, иягымлы карашымды, хагандым һинне, һылган кара кашымды, хагандым хата, тыналышымды. Бик күп синең фанатларың кызлар. Ой, язалар бит инде сиңа. Нинди генә комментарийлар, нинди генә җылы сүзләр, мәхәббәт сүзләре язмыйлар. Бармы менә араларында менә ошады ул сиңа. Ой, әллә менә белән танышып караган. Асна бар, анда кызлар, ну, прямо беренче мәхәббәт, беренче күрүдән гашык булдым. Анда кызлар әлбәттә бар. Менә концертта йырлайм. Прямо бер охшаган кызды күрһәң, прямо хокланып торып йырлай. Ой, димәк, радио Юлиакшин Элвин Грей чыгышлары вакытында берәм чибәр кызны күреп калып, хәтта шул мизгелдә гашык булган хисләргә туя. Олар бүтәлә чибәр. Но именно вот миңа охшаганы прям хокланып торып йырлай. Радик, әйтәле, ниндирәк кызлар ошсын сиңа? Теге менә рус әйткән брюнетка, блондинка, гәүдәсе ниндирәк булырга тиеш? Осна кенде она мин, наверное, вот нинди кызлар, вот просто кешелекле кызлар. Просто воспитанные. Матурлыгымы сиңа ичке дөньясын беренче урында? Ну, эске дөнья аны күбрәк чөнки опять-таки минең эшмән килгәндә монда эске дөнья моны аңларга кирәк беренче йөрәк менән аңларга кирәк минең эшемдә шулай ук. Ну, әлбәттә мин уйларымча эске дөнья. Ярый. Аңлашыл. Хәтта уйланып киттем. Дуслар, монда залда басып торырга да урын юк дисәм, менә әле урын таптым, мин китеп барам. Тамашачылар янына якынрак. Хәзер берничә минуттан Элвин Грей инде сәхнәгә килеп чыгачак, тамаша башлана. Дуслар, хәерле кичләр, ничек хәлләр сезнең? Классно, супер. Сез татарча беләсезме? Чуть-чуть. Радикны яратып килдегез. Ну да. Кем ул сезнең өчен Радик Юлиакшин? Он наш земляк с Кугарчинского района. За что вы любите Радика? За его песни. Какой он для вас? Хороший, любимый. Как вы его любите? Покажите, друзья! Безумно! Что вы хотели бы пожелать Радику? Счастья, здоровья. Творческих успехов ему. Всего самого хорошего. Здоровья, любви, счастья. Удачи самое главное. Любимую девушку, женщину в своей жизни, чтобы нашел. И был счастлив, и чтобы уже ребенок у них родился, или девочка, или мальчик, и чтобы было все у них круто. Какой должна быть девушка, будущая жена Радика Юлиакшина? Жизнерадостная, позитивная
чтобы его хорошо кормила и вдохновляла музой. Главное, любящая жена должна. Да. Батыр уллар, матур кызлар, Алла берса. Я сегодня прилетела с Норильска. Хотела бы поздравить его с днем рождения, пожелать счастья, здоровья, успехов везде, всех благ и удачи. Шын көңілден, Элвин Грей, біз сені құтлыбыз, туған күні білен, юбилейм білен. Истәнлік, саулық, тазалық, бәхет тілейбіз сіңе. Біз сені яратабыз. И всего-всего много-много любви, конечно, чтобы он, наверное, остепенился, может быть, хотел бы завести семью, да, детей, кучу таких же маленьких, красивых, талантливых. Здоровья. Достар, сезнең каршыгызда Радик Юлякшинның бер туган апасы Регина Юлякшина. Ул инде һәр вакыт менә 1 ел дәвамында һәр көнне Радикның һәр концертында аңа булышып тора, киенергә, чишенергә, гомумән ул аның белән бергә. Ничек хәлләр, Регина? Әйбәт, Все хорошо. Менә бит кояш кебек балкып тора, чынлап бүген бәйрәм, бүген туган көн. Гомумән 1 ел эшлисең бу төркемдә. Мин почти 2 ел. 2 ел менә инде, 2 ел. Ничексең хәлләр? Китергә уйламыйсыңмы, туймадыңмы? Миңа охшай. Әйбәт. Ярый, үзең менә Регина җырларга, я булмаса биергә сәләтле кыз түгелме син? Юк, вообще желания нету. Радикта гынамы? Мин только поддерживаю. Әргәндә йөрим. Менә үзеңә син Радикның нинди сыйфатын менә аеруча хөрмәт итеп аның сыйфатын үзеңә алырың. Нәрсәгә син өйрәнәсең Радиктан? У меня не всегда бывает терпение, поэтому учусь от него. Быть терпеливым. Да. Радикны менә күзәтеп китик. Шәшенә һаман да карый, күзәтә. Шәнем охшамана, хәзер 2 тапкыр һавалатып. Тагын да әйтәм. Шәште бергемгә доверять булмай. Ярый, достар, Радик әле шәшен киптера торсын, ә без әленың костюмнарына күз салабыз. Менә үз кулым белән тотып карыйм әле бу теге кило ярымлык костюмнар. Менә монсы ак төстәгесе. Монсы беренче чыгышкадыр дип торам инде мин. Ага, менә пайеткалы бик матур костюм. Ничә костюм алыштыра Регина бүген Радик? Бүген сәүдәкә. Шәү генә бик әзәл ул, бик киш алыштыра. Әле бит әле шушы костюмнарга тагын туры килгән теге кило ярымлык ботинкалар да бар. Аларны соңрак күрсәтеп китәбез, аларда монда бар. Димәк, менә дуслар, не? Регина, кая теге мехлы неге? Кимәй инде уже елы бит. Елы. Мен шу мехлы костюмны үз кулларыма тотып карыйсым килгән. Менә кызыл төс, әйтергә кирәк, кызыл төс Радикка бик килешә. Костюмларда апай, үзем дә апайга гына доверять итәм. Шулаймы ни? Радикның мама йөргән. Мин дә шуны исәплим, хәзер Гөлрегина әйтеп киттек без аны тамашачыларга. Нәфисә ханым хәзер идәрәк тора бугай. Юк, өйдә тора, просто өйдә ял итә. Шуҗа күп мәшәргә була. Ял итәргә хәзер апайым кушылды. Менә бер туганнар әйбит, Гөл бергә сез бит гастрольдә дә өйдә дә. Аңлашылмаучанлыклар килеп чыгамы? Безнең хәлдә вот оның безнең опять-таки воспитание. Бер-бердән аңлап, поддерживать яшәргә тырышабыз инде. Ну, всякие мелочи була инде. Кем дә булмый. Радик, менә кызлар турында сөйләшеп китте. Радик. Рәхәт монда дуслар. Радик белән аерышасы да килми, сораулар күп, барсында биреп өлгерәсе килә. Санаулы вакытлардан калып килә дуслар. Хәзер концерт башланырга да әле бүген әйтеп китергә кирәк. Безнең Радик Юлякшинны Элвин Грейны котларга Башкортстан Республикасының президенты да килә, шулай бит Радик. Син моны көткәнеңме? Неожиданно булды. Бу кичә генә билгеле булды бит әле төштән соң. Без аны белгәнек, бер 2 көнлек, но прямо шатланып киттек, чөнки яңа руководитель президентыбыз шулай дип. Иң мөһиме ул Элвин Грей барлыгын белгәнен уже күңелгә рәхәт, йөрәккә рәхәт. Инде уже килүе ул инде еще күпкә рәхәт. Аның мадак бәлки бүген дә селфилар эшләп бүген куйырга инде. Дуслар, үзегез күреп торасыз, сәхнә әзер, тамашачыларның кайфы бик күтәренке. Алар инде бүген рәхәтләнеп биергә, Радик белән җырларга, аны туган көне белән котларга зур теләк белән килгәннәр. Шуңа күрә дуслар, алдагы минутларда безнең белән булыгыз. Эксклюзив сезгә беркемдә күрсәтмәгән кадрлар, кызыклы интервьюлар, алар барысы да дуслар сезнең өчен. Без башлыйбыз. Начинаем. С днем рождения!
Может, не с той стороны выйти? Давай, ладно, а может не экспериментируй. Отсюда выйдет там гелептыш. Я независимый, братан. Это вы будете все создать. Как настроение? Круто на самом деле. И хотел бы еще раз поблагодарить за то, что в этот день мы вместе. Спасибо, что рядом, спасибо, что такие вот настоящие, добрые, прямо все улыбаются. Нормально. Әлі қорап тұрамында сәхна артында шул тиклем таныш түгел кешеләр төркемеңдә әллә Ходаем йөзләгән кеше инде. Инде чит илдән килгән кунаклар да бар. Бу төркемне махсус туган көн концертына тупладың, әллә инде бу синең Чит илдән килгән егет Алан Андерсон. Әле Кытайдан килеп, үсеп килде ул, Шанхайдан. Тормышы Индонезия. Оян таптыңсың син аны? Интернетта. Тавышы шады да. Тавышы шаны. Мен сразу яздым да. Әйдә эшләйек. Минем язылган йырларым бар, как раз уның тавышына туры килә. Һәм инде уны сакырдык, ул прямо шатланып, әле тага рус әйткәндәй, волноваться итеп йөри. Кичә беренче тапкыр Өфе аудитория алдында, анда бер йөзләгән кеше алдында сыгыш яганда, прямо йөрәге дүп-дүп куркып. Шуны әйткәндә ул бик тә талантлы. Карап алырга обязательно. Карап торам да шул хәтле рәхәт сөйләшә. Радик, бу тынычлыкны каян аласың син? Син тынычсың, карап торам, бу кынану бик юк бугай. Юк, бүген уянганнан әйтәм, так Радик, бүген тыныч булырга кирәк. Бүтән әйттем, давай әрләшмәйек. Давай просто спокойно булак, бер-берегә. Эш вакытында әрләшеп тә китәм кайбер кешеләр. Команданы. Так була эшләмәһә там. Бүгенге прям уянгандан әйттем, давайте будем спокойно. Эшебездә эшләйек, бер-беребезне тыңлайык. Һәм инде шулай дип договориться итеп бүген йөрибез әле. Кайбердә әрләшеп тә аламын. Менә нәрсә сине ошуңны китерә бу тормышта? Менә нәрсә күрсәң сине моны җин кытыра. Батыра әйткәндәй. Кеше әйткән икән, эшләмәһә. Или сүзендә тормас. Или ул кешегә бер тапкыр әйттең, аңламаны, ике тапкыр әйттең, аңламаны, тагы әйттең, уже все. Анда уже Элвин Грей, ондай Элвин Грейді беркем дә күргәне юк. Радик, тешләреңә дә карап торам, 1 ел булды буга инде. Дөресме, ул ярты миллион акчаң киткән икән шу тешләрне куйдырырга? Акса, но 3 ай эшләнә икән. Үзең канәгатьмисең? Охшай әлбәттә. Охшай, ничек охшамый? Охшай дип, дип йөрим, акырып. He's
опять же спасибо за то, что вытерпела меня до 30. На самом деле было непросто. И еще тот там, тем более из Черниковки. Вот. Пришлось вытерпеть, и Аллах шükür, dünyaya geldiğimde birbirine yakın hem просто рахмат. Апайым үшін рахмат. Мен болған үшін рахмат. Ошондай тормош үшін рахмат. Шундай тормош бөлек еткен үшін. Знапта, если бы не твое вот это воспитание, видение, не было бы всего, наверное, вот этого. Друзья, спасибо моей маме. Спасибо вам. И ошондай просто мен ошондай сәске сәске жамап балқырға дейшін. Вега матур болып ешерге дейшін. Кәмілі вита матур ешерге дейшін. Ты хәзер просто ешерге дейшін. Ты просто сейчас должна жить и наслаждаться. А для этого я сделаю все, чтобы ты жила вот прекрасно. Бүгінгі күнде хет достар болмаға мен сәскеге көміліп тұрмасыным радик қырында. Хет болғанға мен мұнда. Рахмат барығызғалар. Радик менің оң қанатым болға, қызым менің сол қанатым болды. Терәгім болды, олым халы, ярдамсым. Хет болғанға мен мұнда тұрам. Рахмат барығызғалар. Кім кіремінді десек, ол біздің Элвенгрей радик Юлякшының әнесі Нәфиса ханым. Қайырлы кешілер сізге? Сәлем, хауымағыз. Нәфиса ханым, біріншіден сізні құтлап кетесібіз келе, радикның шушындай матур туған күн тантанасы білән. Зур рахмат сізге жеткірәсі келе, шындай тырыш, бұлдықлы, талантлы малай өстіргеніңіз үшін. Шынапта татар, башқұрт эстрадасына түгіл, барлық рус эстрадасына, барлық жиһанға шул хәтлік бірсінен-бірсі матур мұңлары біле қуандыра біздің халқымызға рахмат шындай ол өстіргеніңіз үшін. Һәм бүгін нендей хистар кешірәсіз, Нәфиса ханым? Әйтеп бітіргіз, менің хистарымды. Нәфиса ханым, бала шақта радик мына нендей бала еді? Әйдә гүзәл искә төшереп китик әле. Нендей бала ені? Бар балалар көбікте шаян ені. Ну, самай туған вақытта ол нық илақ болды. Даже ол туғанда шундай йылы ямғыр бір адына тоқтама яуды битінде. Біз теге больнистан сығардық, сыққас, иптешімен екеулеп, больнисқа яғын ғына тұрады, бені көтеріп алып қайттық. Еще үйленіп қайтып барабыз. Бұл бала неужели ерсі олар екен деп мына шунда теге біздің телектер қабыл болған мекен. Вот өдебізді аны искеле алманық адақтан ұныттық да қойдық битінде. Вот бала илақ болып өсті. Ел бойына бір ел тоқтамағандыр. Иланы күнінде түнінде біз алмашап қарайтырған иптешімен екеулеп. Шынан адақтан уже бик дәртліге елінді. Дәртлі бала. Дәртлі ол түк әйтірі керек. Наян, бик кірмеген ері yok, мінмеген қарашы ұрыны yok. Шундай бала болып өтті. Бик қылық ені. Әміне, жүр мұңға сәләтлі екені сіз аныңша ешті сіздіңіз? Дұрайғас, 5-ші класста оқығанда Қорайға өде тіле барған. Мен аны білмейді енім, Қорайға үйрейім. Менге Қорай керек деп қайтып әйттілі. Қазір ол вақытта бетіне Қорай жоқ заман. Қайдан аларға Қорай, шул бір таны шаша Қорай ішлетіп алдық бәлекейгіне Қорай. Шынан башланып кетті. Ешіл Қорайды ойнағанда ол теге менен білер-білмәс музык күйім менен ерлата. Менің арттан еріп, шулай ойнай башланы. Шынан баян хорай башланы. Шулай теге бізге концерттар қойаны. Шулай башландылайын да аның тұрмыш елі, ерсі елі. Мен аны ерсі болар деп ойламаным енді ол вақытта. Кем ойлаған, мен аны шул Қорайда онар теге хүнер болар, өйде ятмас, нендейдір іші болар деп кіне ойлайтырғаным. Тұра бара бақты әң бала көбірек требуйта башланы бетінде. Аңа пианино керек, компьютер керек, шулай тұрмыш елі бәлек бала сағы шулай башланды. И өдіне теге йөрүргә, урам бойында йөрүргә вақыты қалмайны. Шулай түнін музыка эшләне. Именно түнне булһа, шигырь юлларында сыгарып, миңа баштатыңната, шунан көй сыгара, шулай балалык юлы бик авыр түгел, шатлыклы, моңлы, минеңчә матур, заты урам буенда булып йөрмәне. Самый главный шул. Без аның менән как достар, кебек менә иней хамакта түгел, мин как бит подруга хамак бергәләп уйнай торган, бергәләп йырлап утырабыз, шигырь бергә язабыз, шулай башта ул шигырь дә язайны бит, бер 4 елын язала, үдем бетте, әзә ярдәм итәле дип.
Шулай икәүләп ялган вакыттар да бар иде. Шул удурайга соза үдегез беләгез инде. Бүгінгі күндә Радикка менә әни буларак нәрсә теләр идегез? Бүгенге көндә әни кешене нестәтелә инде. Ул минең терәгем, улым минең терәгем, кызым минең ху канатым булһа, улым уң канатым. Вот терәгем, бәхетем, ярдәмсым, ул мине йөртмәгән йөри юк бит инде моны хәзер сәскәләргә күмә әлеге көндә. Бәхетле гомере булган, гомере бәхетле, бәхете гомерле булган тиминде мин балага. Әни ди тормыш иптәш теләрегез Радикка? Тормыш иптәшен һәрбер әсә кебек миндә үзенә яраган, үзенә охшаган кеше булган тиминде. Мин үзем хайлай алмаем, үзләре хайлаган кешегә риза булам. Ой, зур рәхмәт, спасибо огромное. Спасибо. Ох, ты подушка. Записка. Спасибо огромное. Спасибо, родные. Рахмат. Да ладно. Вот вы приходите с подарками, друзья. Это очень приятно. На самом деле, спасибо огромное. Рахмат. А здесь? Спасибо. Для меня самый большой подарок — это Бог мне подарил вас. О, коробочка. Увидел. Спасибо. Спасибо огромное, Рахмат. На самом деле, самый большой подарок для меня Бог подарил — это вас. Это самый-самый большой подарок. Еще раз огромное спасибо за то, что вы есть. Радик, ничек хәлләр, ничек кайфтар шуңа Вообще круто, как будто... Син янасың, пешәсің, тирисең. Я как будто өйдә утырам вообще. Как будто өйдә бөтә халыкта едем да, улар белән бергә ял итәм. Димәк, канәгатьсең. Әсен әйткәндә, как будто бик канәгатьмен. Бик канәгатьмен һәм әлбиттә рәхмәтлемен безнең тамашачыларга. Әсләп тә шул хәтлем үзенчәлекле, шул хәтлем ихлас халык һәм инде шул хәтлем үзебезнең халык. Кем килә дип уйлыйсызмы, дуслар? Кирилл мой, тынузы. Кирилл, здравствуйте, добрый вечер. Россияские дакитен, углешуй матурнен. И все вместе уфтанма, уфтанма, уфтанма. С днем рождения, братик Элвин. Бу Кирилл Мойтын дигән шундый бик креатив җырчы булды, дуслар. Ул Элвин Грейны кутларга килгән бүген. Кирилл Мойтын, расскажите, пожалуйста, как вы познакомились с нашим Элвин Грей? Мы познакомились ВКонтакте, как ни случайно, вот как ни странно. И эта встреча... вообще еще учился в колледже культуры, и у него была песня «Слезы на подушку, любовь до гроба». Я ездил каждый день в колледж, слушал эту песню и даже не представлял, что мы когда-то будем знакомы. А потом ВКонтакте как-то списались, и вот так получилось, но уже много лет общаемся. А вы вот сегодня первый раз выступаете на его концерте? Да, первый раз. Причем я сегодня об этом узнал, я просто прилетел поздравить его с днем рождения. Он говорит: братишка, ну давай ты песенку споешь. Я говорю: ну давай, с удовольствием. Кирилл, у вас такой интересный образ. Как называется ваша прическа? Швабра? Я не знаю, я только вчера ее сделал, просто у меня испортилось настроение, думаю, надо что-то изменить в себе. Да. Сегодня у вас, я думаю, прекрасное настроение, сегодня у нас день рождения. У меня испортилось в лучшую сторону вчера настроение, да. Так как я знал, что я сегодня лечу на день рождения Элвина, я думаю, надо что-то сделать с собой странное и нечеловеческое. И вот пошел, сделал, а сегодня просто офигительный день, потому что день рождения замечательного человека, моего братишки, моего друга, очень хорошего действительно человека, Элвина Грея, которого я поздравляю, бро, очень тебя сильно люблю и рад сегодня быть здесь. Радик Юляшин туган көн тантанасында без Татарстаннан килгән кунак шагыйрә, бик тә яшь булуына карамастан талантлы шәхес Анна Попованы очратты. Хәерле кичләр, Анна. Сәлам. Беренчедән миңа һәрвакыт кызык, ни өчен син шундый саф татар кызы Анна Попова? Мин Крашин, шуңа бик күп сүзләр миңа интернетта язалар, ничек сүзләр яза аласыз, сез бит сезнең фамилиягыз да, исемегез дә рус дип. Мин әйтәм, Google переводчик белән әлбәттә дип шаяртам да. Үзем әйе Крашин кызы. Шуңа күрә Крашиннар минемчә бөтенесе татар телен белә. Радик Юляшин белән качан дуслык элемтәләре башланды? Әлегесе көндә ничә уртак иҗат җимешегез бар?
Радик белән без 2016 елда таныштык, ялгышмасам. Һәм бүгенге көндә Радик 9 җырымны җырлый. Аннан 5-ен без икәү иҗат иттек. Бүген менә берничәсен сез ишеттегез. Радик ул минем дустым, якын дустым. Ул минем иҗатташ дустым, ул минем җитәкчем дип әйтеп була, чөнки мин безнең лейблда юридик сорауларны алып барам. Һәм минемчә Радикны мин күпме беләм, ул үзенә бик таләпчән, һәм кешеләргә дә таләпчән. Ул үзе бик кешелекле. Менә аңа бик кешелекле кыз кирәк. Аны аңлый белә торган вакытында, дәшми калган вакытында, авыр булса да елмайган. Һәм инде аның менә шундый нечкә күңелен, иҗат кешесе нечкә кеше бит ул. Аңлый алган һәм саклап кала алган. Бүгенгесе көндә шул бик мөһим нәрсә ул. Бер-берсен аңлый, бер-берсен аңларлык табырга кешене. Менә шундый. Менә аны татар эстрадасында ирекле кызлардан кем аңа туры килер икән? Синең фикереңчә? Минемчә татар эстрадасыннан мин үзем менә шул сферада бик күп йөргәч, мин әйтә алам. Минемчә эстрададан Радикка кирәк түгел кызлар, чөнки менә безнең практиканы эстраданы карасак, ул ирле хатыннар алар яки икесе дә бергә җырлап йөриләр, әйме? Җырчылар булсалар, яки инде алар бергә тора алмыйлар. Бу инде рус эстрадасын карасак. Я вас заметил, у нас присутствует сегодня гость, друзья. Это очень приятно. Руководитель Республики Башкортостан. Очень приятно, смотрите. Ради, все, друзья, давайте еще раз. Вы это можете. Молодец. Держит, всех держит, все пишут, что держит. Ручки, ножки, все поднимаете. Ого, это будет селфи. Селфи, ручки! Нет, так не пойдет. Давайте. Спасибо, Рима, спасибо за ваш визит. Мы всегда рады видеть вас на нашем концерте. Друзья, спасибо. Дуслар, концерт кызганнан кыза бара, анда залда басып торырга той кызу. Уфы утлары бүген яна балкый. Вип гримерка дуслар күз салабыз. Монда кем утыра, кемнәр утыра? Бабек. Бабек үзе утыра. Хәерле кичләр, Бабек. Әле татарча сөйләшергә өйрәндеңме? Ну, понимаю хорошо. Мин нәрсә сөйлим син? Пою вроде хорошо на татарском. Да, ну-ка давай куплет или какую-нибудь любимую песню на татарском языке. Яндырдың жаным, йөрәгемне син. Бу дөньяда синсез яши алмасмын мин. Күзләреңне, йөзләреңне эзләп һаман. Кайнар сагыш утларында һәр көн янам. Ну и дальше там просто слишком длинно будет. Бабек, син аңлыйм дидең татарча, әйме? Әйдә, мин сиңа татарча сораулар биреп карыйм, син җавап бирә алырсың микән? Ярый. Менә син
Радик Юлякшының концертында катнашып йөри башлагач, хәзер үзең сольный программалар ясап концертлар куя башладың. Да. Син, демәк, Радикның конкуренты хәзер? Нет, ни в коем случае. Это уже как-то, ну, знаете, мы уже давно гастролируем вместе, работаем, дружим, самое главное. Самое главное, мы дружим. И вот пришел момент уже сольно гастролировать. Он, так сказать, познакомил меня с татарской, башкирской публикой. И наконец-таки я уже, ну, как бы могу на сцене побыть со зрителями поболее, чем, ну, на 10, 15, 20 минут. Я могу 2 часа с ними общаться, петь для них, танцевать вместе с ними. Это ли не счастье? По-моему, каждый артист к этому стремится. Все артисты нашего лейбла однажды выйдут также с сольной программой. Всех это ждет. Бүгін Радик Юлякшын туған күн бәйрәмендә син аңа нинди теләкләр җиткерер идең? Я хочу, чтобы он был искренне, по-настоящему доволен своей жизнью. Потому что, когда ты доволен своей жизнью, то ты доволен всем. Самое главное, чтобы он был счастливым. Я искренне желаю ему, потому что он самый близкий мой друг. Тот самый, который, так сказать, увидел во мне более чем просто человека, друга. Я не знаю, я этому человеку очень благодарен за то, что он есть в моей жизни. Спасибо тебе, братан, если ты смотришь это видео. Я тебя очень сильно люблю. Сез гомумән Радик белән кашаннан шулай дуссыз, сез аның концертларына еш чыгыш ясыйсызмы, әллә бүген тик котларга гына килдегезме? Радик белән мин электән таныш идек. Һәм дә бер елдан ашу уның лейблында эшләп килә Аллага шөкер. Һәм дә котларга гына килмәдем. Лейблында бергәләп эшләйбез, бергәләп командама эшләйбез, бергәләп сыгыштар ябабыз, бергәләп турда йөрибез, Рәсәй буйлап, Башкортстан буйлап, Татарстан буйлап. Һәм Аллага шөкер бүген 30 яшыма котларга килдем ишо. Радикның кайсы ягы менә тискәре бер сыйфатын безгә әйтеп китегез әле. Тискәре ягын әйтә алмыйм. Беренче әйтәм, Радик нык һәйбәт кеше. Нык тырыш кеше һәм дә самый главный кешелекле кеше. Бәхетле озын гомер теләйм, иҗади уңышлар. Һәм дә ул нык тырыш, нык максатларына ирешсен, ине. Дөнья кимәленә күтәрелсен ине. Һәм Алла бирһә, без дә аның артыннан калмаспыз дип уйлыйм. Бергәләп барыбыз дип уйлыйм, Алла бирһә. Estradasının iki bombası isimde hiç arttırılmaz. Firuz Semayev, Elvin Grey, super. Bundağı bambiçiski energetik dostlar ekranlar arkalı birip bitirip bulamı yok mu? Ben sizge tırışam birigendim. Tırışam dostlar kabul edip alınız. Привет, уфаларга кайнар сәлем, кабат килеп җиттек. Малай ял итеп кайткач, кайф бешеный. Роза били күргәч бөтен әйдәтләнә. Яратам бит менә Мишәрне. Рәхмәт. Ничек сиңа Өфе утлары? Ой, малай, шуннан да. Беренчедән шундый кайф белән килдем әйме. Теге әйтәләр бит, артист белән артист арасында дуслык булмый дип.
Бер дә алай түгел. Менә карап торам, Әнвердә килгән, монда чит илдән дә килгәннәр, үзенең командасы чабып тора. Без дә килдек Казаннан. Шундый матур җиңел юл булды. Менә булат шундый авыр юллаймы. Арасын таласы менә җиңел юл булды. Чыннан да. Нәрсә әйтәсе килә? Радик ул безнең эстрадабызның бер эпохасы дисәм ялгышмам икән инде. Ул чыннан да шундый зур яшьләр өчен, эстрада өчен яңалык кертте ул. Радик дустым, сиңа нәрсә әйтәсе килә? Сиңа исәнлек, саулык. Киләчәктә әйдә илен. Иленгәч, әле ул тормышта гына матурая. Кайтып керүеңә, матур итеп хатының кычаклап үбеп, тәннәр изләр белән каршы алса, килеп аяңа бер-ике балаң килеп ябышса, әти кайттыңмы дип. Әле синең тагын да иҗат итәсең киләчәк, җырлыйсың киләчәк. Шуңа күрә аннары тагын нәрсә бар. Радик ул башкорт эстрадасы белән татар эстрадасын берләштерде. Как вы давно знакомы с Радиком Юлякшиным? Мы знали друг друга 8 лет. Мы познакомились в интернете. И только в этом году мы наконец-то встретились в Таиланде. Какие качества человеческие нравятся ему в Радике? Во-первых, мне нравится его музыка. Мне нравится его личность как человека. Он очень семейный человек. И я очень рад быть здесь. Я поздравляю его с днем рождения, желаю всего самого наилучшего, всего, что он хотел, я желаю ему здоровья. И я бы хотел, чтобы он поскорее бы завоевал всю Россию своей музыкой. Радик Тиклове, я желаю тебе всего самого наилучшего. Девочка моя, прошу тебя.